Бустыбай ауылында туып үсеп, бүгінгі күнді Мурак ауылында ғұмыр кесірісі қадірлі құстым, ағайыбыз Рәфқат Ғарифян ұлы Әбиялилов 11-сі ғинуар күні 55 яшьлек алтын ғұмыр байрамын билдәләй. Бар яқлап та терәк, таяныс, үлгі булган туганыбызды ошы матур байрамы менән тәбрик итеп, иң изге, яқты, матур теләктәребезде юлайбыз. Көсле рухлы һәм кешелекле, юмарт һәм ярдамсыл, бәхетле һәм сәламәт бул. Тыуыр таңдарың тыныс, һаулыгың ныклы, ғүмерең бәхетле булһын, ауырымай, кайгы хәсрәт күрмәй, uzun ғүмер итеүеңдә, балаларыңдың, якындарыңдың игелеген күреп яшәүеңде теләйбез. Ныклы сәламәтлек, uzun ғүмер, ак бәхеттәр юлдаш булһын. Һинең алсаклыгың, ихласлыгың тартып тора безне үзенә, бирешмәйсә тормыш йөрдәренә, кыю атла ғүмер үренә. Күңелең шат, йөзең көләс булһын, бер касанда һич тә буйыкма. Эштәрең уң, һаулыгың нык булһын, бар теләгең ашһын тормышка. Иң изге кайнар теләктәр менән апайың Ләйлә һәм уның балалары. Хөрмәтле Рәфкать Гарифян улы, якындарыгызның изге теләктәренә без дә кушылабыз. Һезгә ныклы сәламәтлек, бәхетле көндәр юлдаш булуын теләп, апайыгыз һәм һылыу кустыларыгыз хайлаган йыр бүләкте юллайбыз. Рәхим итеп тыңлагыз. Бергә ямлы, бергә җайлы, арабызда үзең булганда, күңелеңдә яз, якты йөзең наз, син хөрмәтле кайда барсаң да, якын дусларың туган тумаша, туган көнеңдә бар күңел аша, гаеп түгелдер җырлап утыру, үткән гомерләрне искә төшерү, якын дусларың туган тумаша, туган көнеңдә бар күңел аша, гаеп түгелдер җырлап утыру, үткән гомерләрне искә төшерү. Бала чаклар артта кала, хыял тупар алга юл яра. Туган көнеңдә моң-зар тарала, туган көндә хәтер яңара. Якын дусларың туган тумаша, туган көнеңдә бар күңел аша, гаеп түгелдер җырлап утыру, үткән гомерләрне искә төшерү, якын дусларың туган тумаша, туган көнеңдә бар күңел аша, гаеп түгелдер җырлап утыру, үткән гомерләрне искә төшерү. Кеше гомерен давылсыны, тынга бирми тормыш дулкыны, давыл дулкынга каршы барырга, синдә канат йөрәк ялкыны, якын дусларың туган тумаша, туган көнеңдә бар күңел аша, гаеп түгелдер җырлап утыру, үткән гомерләрне искә төшерү, якын дусларың туган тумаша, туган көнеңдә бар күңел аша, гаеп түгелдер җырлап утыру, үткән гомерләрне искә төшерү. Гаеп түгелдер җырлап утыру, үткән гомерләрне искә төшерү, гаеп түгелдер җырлап утыру, hey, үткән гомерләрне искә төшерү, үткән гомерләрне искә төшерү. Гаеп түгелдер җырлап утыру, үткән гомерләрне искә төшерү.